Ләкин һичшиксез булачак имтихан. Имтихансыз җәннәткә керергә мөмкин түгел. Шуны бу аятлардан аңлыйбыз. Ягъни шул кадәр авырлыклар килә, хәтта пәйгамбәр хәтта пәйгамбәр кеше Аллаһның илчесе кайчан инде Аллаһның ярдәме килер дип әйтә башлый. Алдан сорау бирдек бит, әйме? Ни өчен Аллаһ Тәгалә шулай интектереп имтихан итә? Ни өчен бу бәла-казалар миңа гына килә? Җәй саенда шундый сүзләрен ишеткәне бар иде. Әллә Аллаһ Тәгалә күрмиме бу кешеләрнең бәла-казаларын, ни өчен ул аларны аларга ярдәм итми? Ишеткәне бардыр сезнең. Бу сүзләрне без ике яктан карыйбыз. Беренчедән инде кемдер шушы сүзләрне наданлык белән, ягъни белмичә әйтү белән. Андыйлар бар, әйме? Белмиләр. Алай сөйләшергә ярамый икәнлеген һәм кайбер чакта шул сүзләрне ычкындырып җибәрәләр. Алла субхана ва тааля аларга барысына да белем бирсен, шушы сүзләрне әйтүдән саклап калсын аларны. Без сезнең белән җәмәгать. Әлбәттә, без сезнең белән андый сүзләрне әйтмәбез, ычкындырмабыз, шулай бит? Нәрсә булса да, без аны андый сүзләрне әйтүдән сак булырбыз, иншалла. Ләкин Кайбер чакта башта килә бит. Кайбер чакта шушы фикерләр башка килә. Ни өчен болай булды, ни өчен тегеләй булды? Менә шуның турында Аллаһ бирсә, без бүген бәла-казалар ни өчен килә, каян килә һәм шушы бәла-казалар эчендә нинди файдалар ята икәнлеге. Шуның турында бүген иншалла сөйләшербез. Инде башлыйбыз аятлардан. Аллаһ субхана ва тааля Бакара сүрәсендә 155 нче аятта безгә әйтә, Астайзу билlah, «Ва ланаблуаннакум бишәйин минәл хауфи вал җуи ва накси минәл әмвали ва анфуси вас самарат». Без сезне, Аллаһ Тәгалә әйтә, һичшиксез, әлбәттә, һичшиксез, өч тапкыр ныгытып әйтә, сынап карарбыз ди. Нәрсә белән? Хауф белән, курку белән. Сезне куркытып сынап карыйм. Вәл җуи ачлык белән сынап карыйм. Ва нақси минәл әмвали сезнең малларыгызны югалту белән сыны сынап карыйм. Ва анфуси сезнең җаннарыгыз, сезнең туганнарыгыз, сезнең сәламәтлекләрегез югалту белән. Ва самарат һәм сезнең җимешләрегезнең югалту белән сезне сынаячакмын ди. Әлбәттә, вәгъдә. Ягъни кемдер безнең арабызда утырып әйтсә, Аллаһ Тәгалә мине сынамас. Бу кардәшне сыный, бу кардәшне сыный, бу кардәшне сыный, бу кардәшне ә мине юк. Бу кардәшне сыный. Мөмкин түгел. Вәгъдә бар. Аллаһ Субхану ва Тааля вәгъдә итте. Мин сезне шушы әйберләр белән сынап караячакмын. Астагфиру билла. А хасибан насу ан ятруку ай якулу аманна. Әллә кешеләр уйлыйлармы? Мин иман китердем дип, шушы сүзләр белән, шушы сүзләрне әйтү белән эш беттеме? Әллә ул уйлыйбы, без аны шуның белән калдырабызмы? Ягъни мин иман китердем, әлхәмдүлилләһ, бөтенебез иман китердек. Иман китердем, мин Аллаһ Тәгалә бетте, башка сынаймаячак. Әллә шулай уйлыйлармы, ди Аллаһ Тәгалә сорау бирә, риторик сорау бирә. Ва хум ла юфтанун, һәм без аларны имтихан итмәбезме? Ва лакад фатанна ллазина мин каблихим. Без аларның алдында булган кешеләрне барысын да инде сынап карадык, барысын да тикшереп карадык. Фәлә я'ламанналлаһу аллазина садаку. Һәм Аллаһ Тәгалә аларның арасында белеп, Белде, кайсылары дөрес сөйлиләр, кайсылары үзләренең сүзләренә тугры, ва ла я'ламаннал казибин һәм үзләренең сүзләренә үк кире килә торган, үзләренең сүзләренә үк каршы килә торган кешеләрне Аллаһ Тәгалә белде. Ягъни ничек? Карагыз, бу аят кемнәр турында? Мусульманнар турында. Шулай бит? Кәферләр турында түгел, әйме? Аллаһ Тәгаләне инкар итә торган кешеләр турында түгел. Шулай бит? Иманлы кешеләр турында сүз бара. Әллә сезме? Эй, Алабуа халкы, эй, Фәрид, әллә син уйлыйсыңмы? Мин иман китердем, шуның белән җәннәткә керәсеңме? Әллә синең имтихан итмәс дип уйлыйсыңмы? Әлбәттә, имтихан итәчәк. Нигә? Белер өчен синең сүзләреңдә тугрылыкмы, юкмы? Әлбәттә, җәмәгать, мәчеттә, монда җылы идәндә утырган вакытта мин мусульман дип әйтергә җиңел. Моны имтихан килгән вакытта, авырлык килгән вакытта мусульман булып калу, әлбәттә, авырырак. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезне шуның белән сынаячакмын һәм сезнең дөрес әйтәсезме, юкмы, шуны тикшерәчәкмен. Һәм тагын бер аят. Стайзу билlah, ам хасибтум ан тадхулул джанна ва ламма я'тикум масалул лазина халау мин кабликум. Сез, эй мусульманнар, әллә уйлыйсызмы җәннәткә керергә? Һәм сезнең өстегезгә алдан булган, алдан яшәгән халыкларга, алар, аларга килгән бәла-казалар килмәс дип уйлыйсызмы? Җәннәткә керергә телисез икән. Массатхумул бәсау ва даррау ва зулзилу. Аларның өсләренә ачлык, факирлек, бәла-казалар килде. Хәтта тетрәнүләр килде, җир тетрәүләр, башка төрле тетрәүләр килде. Хәтта якулур расул, хәтта пәйгамбәр әйтә башлыйдыр, валлазина аману маахум, һәм аның янында булганнары, мәтә насруллаһ, кашан инде Аллаһ ярдәм итә. Ягъни бу аят җәмәгать, карагыз. Э, алдагы аятка бик шаган әлбәттә, әйме? Ләкин бу аятта нәрсә Аллаһ Тәгалә әйтә? Э, шул кадәр авырлыклар килә, хәтта пәйгамбәр хәтта пәйгамбәр кеше Аллаһның илчесе кашан инде Аллаһның ярдәме килер дип әйтә башлый. Чынлыкта Аллаһ Тәгаләнең ярдәме якындыр ди Аллаһ Тәгалә. Менә шушы өч аяттан җәмәгать без сезнең белән бөтенләй бәла каза мәсьәләсен күрәбез. Беренчедән нәрсә күрдек? Беренче 100% әзер булыгыз. Җәннәткә керергә тели торган кеше, кем җәннәткә керергә тели, 100% көтсен, имтихан булачак. Нинди имтихан? Төрле имтихан булырга мөмкин. Кемдер акча югалта, кемдер якыннарын югалта, кемдер эшен югалта, башка сугыш ни, ләкин һичшиксез булачак имтихан. Имтихансыз җәннәткә керергә мөмкин түгел. Шуны бу аятлардан аңлыйбыз. Шушы өч аяттан була, һәрберебезгә киләчәк. Хәзер сорау, сорау. Менә бу имтихан, аның мәгънәсе нәрсәдә? Ничек ул имтихан? Аллаһ Тәгалә нәрсә безне болай ишеткәне бар андый сорау. Әллә Аллаһ Тәгалә шулай безне интектерәсе киләмени? Аллаһ Тәгаләне әллә сезне интектереп җәннәткә кертергә телиме ул дип. Ну, шундый сорау бирәләр атеистлар. Яхшы сорау, әйме? Әллә ул сезне Аллаһ Тәгалә шундый теге менә сезне астыртын менә сезгә авырлык килсен дә, әйме? Интегәсез дә, аннан соң җәннәткә керәсез. Юк, җәмәгать. Бу әлбәттә шушы авырлыкларны каршы алу, дөрес иттереп каршы алсак, без үзебезнең теләкне, үзебезнең нәфсебезнең рәхәт яшәргә теләкне Аллаһ Тәгаләнең теләге каршында түбән куябыз. Әйме? Кемдер үзенең теләген рәхәт яшәргә Аллаһ Тәгаләнең теләге өстеннән куя, Без мусульманнар үзебезнең теләгебезне Аллаһ Тәгаләнең теләгеннән астыннан куябыз. Аллаһ Тәгаләнең теләге өстә. Җәмәгать бик ярата менә шушы Гумар радиаллаһу анхуның матур бер сүзләре бар. Мин ди дога кылган вакытта Гумар радиаллаһу анху әйтә. Дога кылган вакытта минем догаларыма әгәр дә Аллаһ Тәгалә мин сораган әйберне бирмәсә, Мин моны күбрәк яратам, ди. Биргәнгә караганда. Без бит шулай әйтәме? Я Раббым, миңа эшкә керергә ярдәм ит. О, эшкә кереп киттек. Я Раббым, миңа монда ярдәм ит. Я Раббым, миңа шушы чирне, шушы чирдән котылырга насыйп ит. Котылдык. Яратабыз, әйме? Гумар радиаллаһу әйтә, нәрсә әйтә? Мин ни яратам, кашан? Мин кылган догаларга Аллаһ Тәгалә сораган әйберне бирми. Ни өчен? Чөнки ул чоракта, ди, Аллаһ Тәгалә теләгәне була. Ә мин сораганда, әгәр дә Аллаһ Тәгалә миңа бирсә, бу мин теләгәне була. Шуның өчен миңа Аллаһ Тәгалә теләгәне, әлбәттә, өстенрәк. Менә җәмәгать бәла каза килгән вакытта мусульман кеше бәла казаны Аллаһ Субхану ва Тәгаләдән Дип белеп, миңа бу күрше, бу кеше, бу табигать зыян китерде түгел, Аллаһ Тәгалә миңа моны бирә дип аңлаган вакытта, кабул иткән вакытта, әлбәттә, аның дәрәҗәсе Аллаһ Тәгалә каршында күтәрелә. Алдан сорау бирдек бит, әйме? Ни өчен Аллаһ Тәгалә шулай интектереп имтихан итә? Шундый мисал, җәмәгать. Мәсәлән, бөтен дөньядан спортчылар җыелдылар, әйме? Бөтен дөньядан спортчылар һәм алтын медаль бар, көмеш медаль бар һәм бронза медаль бар, әйме? Һәм әйтәләр, менә бу медальне без иң көчле кешегә бирәбез. Дөньядагы иң көчле кешегә бирәбез шушы медальне. Һәм боларны алдына штанга куялар. Ул бүгенге көндә штанга күтәрү буенча рекорд 267 килограмм күтәрде бер адәм баласы. Үзе 100 килограмм, кеше үзе 100 килограмм, штанганы күтәрде 267 килограмм. Моңа алтын медальне бирделәр әлбәттә, әйме? Хөкемдарлар, судьялар никадәр әшәке кешеләр. Бу мескен бәндәгә 267 килограммны күтәрттерәләр бит. Аллаһ Субхана ва Тааля безгә бәла каза биргән вакытта безне тикшерә, сыный. Син кайсы җирдә менә бу шкалада, әйме? Мондамы син, мондамы, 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 әйме? Менә хәзер бөтенебез утырабыз, әйме, бөтенебез җегетләр, бөтенебез эшлибез, әйме? Һәрберебезнең бер көнлек зарплата бар, әйме? Кемдер 2000 ала, кемдер 5000 ала, кемдер 10000 ала көненә. Әйме? Искә төшердек, кем күпме ала арабызда менә монда утыра торган кешеләр, кем күпме бер көнгә акча эшли? Әйдәгез. Кем күпме? Мәсәлән, 2000, мәсәлән, әйме? Әгәр дә бер көнне Аллаһ Тәгалә сиңа, миңа шушы бер көнлек синең ризыгыңны бер көнлек зарплатаны юк итә. Мәсәлән, кесәдән нәрсәдер чыгарадыр ачкыч, акча төште дә китте. Нәрсә әйтәбез? Аллаһ бирде, Аллаһ алды. Шулаймы? Бер көнлек. Бер айлык зарплата булса, шулай ук автобуска утырадыр инде, раз, кесәдән бер айлык зарплата, әйме? Мәсәлән, теге 2000 дидек, 60 мең төште. Нәрсә әйтәбез? Ну, Аллаһ бирде, Аллаһ алды. Әра, бер ай торырмын әле. Табырбыз әле. Шулаймы? Бер еллык зарплата төште. Ох, хәзер бер ел нәрсә эшләрмен? Аллаһ бирде, Аллаһ алды. Кеше 10 ел тырышып, ниндидер бизнесны ясады, аппарды, нитте, тырышты, югалтты. 10 еллык зарплата китте. Аллаһ бирде, Аллаһ кире алды дип әйтәбез, әйме? Кеше бөтенләй банкрот булды, әйме? Бар бит андый хәлләр, әйме? Өйгә кайта да, янгын бетте, йорты юк, анда бөтен документ та янды, бөтен книжкалары янды. Ноль. Гомер буе эшләгән акчалар юкка чыкты. Сабырлык күрсәтәбезме? Аллаһ бирде, Аллаһ алды дип әйтәбез, әйме? Или ни өчен бу бәла миңа килде дип фикер килә. Менә шушы мизгелдә. Җәйсә инде Алла сакласын, кеше бөтен акчаларын югалтып, бөтен сәламәтлекләрен югалтып, нәрсә әйтәчәк? Аюб пәйгамбәр бөтен акчаларын, бөтен гаиләсен, Бөтен сәламәтлекләрен югалтып нәрсә әйтте? Аллаһ бирде, Аллаһ алды. Чемпион. Теге 267 килограмм күтәргән кеше Аюб алейхиссалам янында бер кем түгел. Аюб алейхиссалам янында ул чемпион Чемпион түгел. Авырлык безнең сезнең белән Аллаһ Тәгаләдән кәнәгать булу, Аллаһ Тәгаләнең хөкеменә, Аллаһ Тәгаләнең казасына риза булуын күрсәтә торган әйбер. Шуның белән җәннәт бәясе була. Аятларга каратып әйтәбез, әйме? Сез әллә җәннәткә керергә уйлыйсыз имтихансызмы? Аллаһ Тәгалә сорау бирде. Имтихансыз керергә уйладыгызмы? Мәңгелек җәннәткә. Мәңгелек җәннәт, җәмәгать. Әле җәннәткә бер мизгелгә керсә кеше, бер мизгелгә керсә, җәннәткә керсә, дөньядагы бөтен ләззәтләрне онытып бетерә. Бер мизгел. Ә монда мәңгелек җәннәт, мәңгелек җәннәт өчен әлбәттә тырышырга кирәк. Димәк, шушы беренче нәтиҗә безгә. Бәла-казалар белән Аллаһ Тәгалә безне интектереп, безнең өстеннән көлеп, безне мәсхәрә кылып өчен түгел, безнең Иман көчебезне сынап, иман көчебезне тикшерер өчен безгә бәла-казаларны бирә Раббыбыз Аллаһ. Һәм тагын шуннан без өч файданы табабыз. Ягъни бәла-каза килгән вакытта бәла-каза килде, без әйтәбез, ни өчен миңа бу килде дип әйтмибез. Раббым Аллаһ миңа бүләк җибәрде дип әйтәбез. Ни өчен? Беренчесе, Аллаһ Субхану ва Тааля безнең гөнаһларыбызны шушы авырлык белән, шушы бәла, бәла каза белән сөртә, әгәр дә без аны сабырлык белән каршы алсак. Хәдис. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, әгәр дә мөмин мусульман кешегә ниндидер бәла каза килсә, хәтта энә белән чәнчелү, энә белән энә кереп чәнчелсә кеше, Аллаһ Тәгалә һичшиксез аның бер гөнаһын шуның белән гафу итә. Гөнаһларыбыз бармы? Барыбызның да бар, җәмәгать. Бөтенебезнең гөнаһларыбыз бар. Нинди авырлык килсә, никадәр авырлык зуррак, зуррак булган саен авырлык, Аллаһ Тәгалә безнең зуррак гөнаһларыбызны бетерә шуның белән. Шуның өчен авырлык, бәла, каза килгән вакытта без тулы иман белән сезнең белән уйларга тиешбез. Раббым шуның белән мине чистартып куя. Бер. Икенчесе, файда шулай ук. Бәла, каза килгән вакытта Аллаһ Субхана ва Тааля шушы бәла, казалар белән безне күнектерә. Тренер шикелле. Тренер спортзалга киләбез дә, тренер әйтә, син 20 килограмм күтәрәсең, син 50 килограмм күтәрәсең, син 100 килограмм күтәрәсең, һәрберебезгә бирә. Әйме? Әйдә, киттек. Тренировка. Нигә? Аннан соң киләчәктә күбрәк күтәрер өчен. Шулай бит? Һичшиксез, Аллаһ Субхана ва Тааля безгә авырлыкларны бирә, без безне чыныктырыр өчен Безгә киләчәктә зуррак авырлыклар килгән вакытта җиңелрәк булсын өчен. Моңа мисал нинди? Безнең сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Иң күп бәла каза күргән кеше җәмәгать. Без аны күз алдына да китерә алмыйбыз. Башта ятим булып туып, Аннан соң әнисен югалтып, бабасын югалтып, якын булган абыйсын, якын булган хатынын, үзенең балаларын күмеп, аның кавеме әле кичә генә аны Мухаммад Әләмин дип, ышанычлы Мухаммад дип әйтеп, икенче көн аны ялганчы, сихерче дип әйтә башлаганда, аны үзенең кавеме үтерергә уйлаган вакытта һәм башка аның янына Мәдинәгә килеп, аның белән сугышырга килгән вакытта күпме бәла-каза күрде, саллаллаху алейхи ва саллям. Ни өчен? Болар бөтенесе аны чыныктырыр өчен. Авыр бер вазифаны өстенә йөкләр өчен Аллаһ субхана ва тааля пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны авырлыкларда үстергән. Без андыйны күрмәдек тә, күрмәбез дә. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның эше миссиясе шул кадәр югары булган. Ике булды, әйме? Шушы бәла казалар безгә менә монда юлда ни бар? Русча әйтәбез, лежачий полицейский менә монда, әйме? Ул җиргә 60 белән барсаң да бәрелсәң, әйме? Рәхәт түгел, әйме? Подвеска бозыла, амортизаторлар бозыла шуның белән. Ләкин әгәр дә шушы җир булмаса иде, чатка 100 белән очып чыккан вакытта анда ике машина бәрелсә, теге полицейскийга бәрелгән белән Якын да түгел, шулаймы? Якын да түгел. Шуның өчен Аллаһ Субхана ва Тәгалә кайбер чакта безгә бәла-казаларны бирә безне туктатыр өчен. Эй, Фәрид, кая чабасың? Анда бит чат, анда бит ни, анда бит чокыр. Үзеңне сакла, уйла, әкренрәк бар, дип безне туктата. Ягъни бәла-каза килгән вакытта кайбер чакта Аллаһ Тәгалә безне кисәтеп куя. Син дөнья белән мавыгып киткәнсең. Син артык чабасың. Син намазларыңны җиренә җиткереп укымыйсың, дип Аллаһ Тәгалә безне кисәтеп куя. Бәла-казалар белән, бәла-казалар килгәндә без аны да уйларга тиешбез. Һәм җәмәгать э, соңгысы бу инде файда дип әйтмибез, э, по скриптум. Ягъни әйттек дүрт файда, әйме? Бәла-казаларның дүрт файдасы. Әйдәгез искә төшерәбез. Беренчесе Бу безне җәннәткә кертә торган билет, бәла-казалар, әйме? Ансыз кереп булмый. Никадәр авыррак, никадәр авыррак гиреләрне күтәрәбез, шул кадәр җәннәтнең өстенрәк керәбез, беренчесе. Икенчесе, Аллаһ Тәгалә бәла-казалар килгән вакытта безнең гөнаһларыбызны гафу итә. Өченчесе, ул бәла-казалар белән безне чыныктыра. Без шушы дөньяда яшәгән вакытта көчлерәк булабыз. Һәм дүртенчесе, безнең проблемнардан кисәтеп куя һәм без шуның белән шушы бәла-казаларга очраган вакытта гөнаһларга кермибез. Дүрт, биш, по скриптум. Ансы файда да әйтеп була. Кайбер чакта без бәла казаларны, бәла каза булмаган вакытта аларны шулай уйлыйбыз. Ничек? Аллаһ субхана ва тааля бер авырлык бирде, ниндидер, әйме? Без аны уйлыйбыз, о, бәла каза килде. Моны югалттым, тегене югалттым, ләкин Аллаһ Субхана ва Тааля шулар белән безне нәрсәдәндер саклый, җәйсә, ниндидер яңа төрле безгә мөмкинчелекләрне ача. Стайзу билла, аса ан такраху шәйән, сез кайбер чакта бер нәрсәдән бер нәрсәне теләмисез, ва хува хайрул лакум, һәм ул сезнең өчен яхшылык була. Ва аса ан тухиббу шәйән, Ә кайбер чакта сез нәрсәнедер телисез, яратасыз, ва хуа шаррул лакум, һәм ул сезнең өчен начарлык буладыр, ди Аллаһ субхана ва тааля Бакара сүрәсендә шулай ук.